Автомобиль йөрөтүчеләр өчен 1 июльдән берничә яңалык гамәлгә инә. Нинди үзгәрешләр турында һүз бара? Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсинә Иштанова. Программабызның бүгенге кунагы автомәктәп директоры Хәлим Әюпов. Хәлим Гасевич, һаумыгыз. Исәнмегез. Шулай итеп, 1 июльдән яңа кагыйдәләр үз көсенә инәсәк һәм шуларның береһе тәфсиратта медицина справкаларын алуга бәйле кагыйдәләр турында һүзне шуннан башлап тормаган. Мана бұл яңалык керергә тиеши былтыр 19 елдан. Әмма ләкин аны әзрәк туктатып тордылар. Бұл инде уйлап сыгарылмаган, етелмәгән дигән закон инде ул вакытта барында бирергә тиешләрне анализ. Исүгә, наркотикка. Һәм инде мана ул хакларны күтәргәнен, сиратлар дурайганын, шуның өчен аны 1 елга туктаттылар һәм мана 1 июльдән шул законга үзгәрешләр менән шул закон гамәлгә керә. Yetişirlikler kemmetildi? Yetişirlikler kemmetildi. Хәзер инде әгәр нарколог искән бұл кеше, бұл водитель, бұл битендә кагыла медкомиссия үтүгә генә. Водитель танытмаһы алуга яки водитель танытмаһы алыштырган вакытта абылай кешеләр бит медкомиссия үтмәләр. Мана шул кешегә искән кешегә охшаһа яки ул учетта торһа, шуны ебәрә нарколог анализ бирергә. Инде барында анализ бирергә ебәрмәясәк. Ана шунда яңалыклар. Бына ошондай талаптарның катгый булып китүенең сәбәбе нимәлә икән? Хәзер мына хәвефлектә юл йөрү кагыйдәләрен тупат булулары һәм инде иң зур яңалык түгел, иң зур yetişsizlik дип әйтермен. Әйтә күп кешеләр исеп рульларына ултыра. Әле мына яңгыракына үзебезнең Башкортстанда ла шундай авариялар булды, зур хәвефле авариялар. Мана шуларны әйтү өчен каралган законопроект. Законопроект түгел закон. Шул вакытта мына сынапта республикала кызганыч күңелле сорактар ундай булып торды һәм берничәһе такси водителе менән бәйле. Беләбез, ишетеп күрә торабыз, такси водительләренә лә шул кулланучыларның зур гына талаптары бар. Чөнки кайбер водительләрнең искән килеш рульгә ултыруы, кайберләрнең хәтта наркотик кулланган килештә рульдә ултыруы билдәле була. Менә бу яһәттән ниндидер талаптар катгыйләште дип әйтә алабызмы? Хактиләшә талаплар һәр вакыт әле мына штрафлар да артып тора, бит законопроектлар да бар дәүләт думаһында мына аларга зур штрафлар һәм автомобильләрне конфисковать итәргә миллионга хәтле штраф та һәм инде конфисковать иткән автомобильгә яңалыкта законопроектта ул кемнең автомобиле булуга карамастан, кемгә язылган булуына карамастан, аны конфисковать итәргә итүләр мөмкин руль артында утырган автомобиль. Әмма мана әле яңгырак кына Динар Загитовның да интервьюһын тыңлаганым. Бездә искән кешеләр әдәя. Шулай да кәмей тимәк. Кәмей. Ул законнар арта, штрафлар арта, кәмей. Һәм инде бездә искән кешеләрдән күбрәген нисек әйтергә? Хәзер элек ул хәтле тотмаһалар юлда искән кешеләр дип әйтәр. Хәзер инде шуңа юнәлтелгән күбрәген искән кешеләрдә тоторга. ГИБДД хезмәткәрләре лә тырыша хәзер теге мындай кешеләрдә шалтыратып рульдә ултырып киткән кешеләргә искән кешеләрне ГИБДД хезмәтләренә хәбәр итәләр. Моны шуның белән барыла бергә әдәйтәбез бергә дип әйтергә була. Демәк, бу ямгыятьнең дөйем бурысы. Дөйем бурысы барында дөйем. Безнең үзебезнең һәм безнең балаларыбызның хәвефлеге шулай бит. Моны күпләре бит инде уйлай. Хәзер моны шул законопроектта тагыла шундай законда булырга тиеш. Әгәр инде исеп рульгә ултырган булса, шуны эргәһендә ултырган пассажирга ла штраф алсаклар. Чөнки ул да җаваплы. Чөнки ул да җаваплы. Ул аны искән килеш рульдә ултыруын белеп тә хәбәр итмәйсә һәм аның менән ул бергә китеп барган теге булай әйткәндә соучастник дип әйтергә була инде. Тагыла бер үзгәреш автомобильләрдә газман күсерүгә бәйле. Шулай бит. Бу үзгәреш газ менән генә түгел, монда газ, багажник куйһаң да автомобильнең конструкцияһын улар үзгәртсәң, мана шунда һин ГИБДД хезмәткәрләре ГИБДД аша документыңа үзгәреште яздырып, икенче тамга куйдырга тиеш. Мана шунда үзгәреш кертелгән дип. Моның өчен әле онлайн һорап алсалар автоэкспертизадан документлар әйтә, хәзер инде һин автомобилеңне алып барырга тиешсең. Анда автоэкспертиза тикшерергә тиеш.
Бұл хауфлеме, хауфын, мұнда қойылған багажник үстәй біті. Газовый оборудование қойған бұл. Аны лицензионный компаниялар ғана қойырға тейіш. Һәм инде ул теге бархла дөрес қойылған болырға тейіш. Шулук теге бамперларды үзгәртсәңдә күп автомобильнең конструкциясына үзгәрешләр кертсәң, мына моны хәзер документ аша ГИБДД автомобильләрде мына элек тә бар инде укыта торган учебный автомобильләр эшләгәндә аларга закон бик хәзер кагди керде мына нисек теге мондай автомобильдә учебный эшләргә. Мына грузовой УАЗикларда, грузовой газельләрдә автобус итеп эшләй торганнарны мына хәзер аларны инде әдрәк туктатып тордылар. Мына шул үзгәрешләрне башында безнең үзгәрешләргә хәзер автомобильнең конструкциясына үзгәреш кертелә. Буларга хәзер документ кирәк һәм ГИБДД техталонда һәм ПТСта язып куярга тиеш, шунда үзгәреш кертелгән ди. Һәм был да шулай хәүефле кагыйдәләрен үтәү белән бәйле. Шулай бит инде. Шуңа кагылып. Уң як рульле сител автомобильләренә килгәндә, ошонда ук үзгәрештәр дә аңлатып китһәгез инде. Бұл автомобильләргә кагыла, менә 1 июльдән генә кертелгән автомобильләргә. Бұл инде Багаса индергәндәренә кагылмай. Юк, алардан кагылмай. Иң зур яңалыклар дип әйтергә монда категория М2, М3 диләр. Булар автобус, краннар, yük автомобильләре, шунан үзгәртелгән автомобильләр, еңел автомобильләргә бик кагылмай бул. Мана шул М2 һәм М3 автомобильләренә. Ни өчен тәфсиратта уларга кагыла? Бездә бит инде без уң як юлдан йөрибез. Әйме, алар хул як юлдан йөрү өчен эшләнгән автомобильләр. Мана без хәзер ул зур автомобильләр менән юлга чыксак, әгәр инде без автомобильләр удырга булсак та, автомобильдә ярты юлга чыгарга кирәк. Шуп алда машиналар бармы, юкмы икән күрерсең. Шуның өчен бу безнең илдә ул автомобильләр менән йөрү бик уңайсыз. Һәм инде бүтән водительләргә, хул якырлы булган водительләргә уңайсыз. Бу шул ук хәвефсезлеккә кагыла. Алар бархла шул аварияларда әзәтү дигән. Мана бит инде президенттің президентінің да законы бойынша біз 30 елға юлда авария үлу халларын бик күпкә әзәйтергә тиешбез. Һәм тагыла шунда һеҙҙең иғтибарҙа йүнәлткә килгәйне, хәҙер Өфө урамдарында прокатка электросамокаттар, велосипедтар алырға мөмкин. Бына улар нинди ҡағиҙә буйынса йөрөй, кемдәр уның менән ҡуллана ала? Ғөмүмән уларҙың бына урамдарда йөрөү буйынса ниндидер дөйөм ҡағиҙәләре бармы? Был әле ҡағиҙәләр юҡ. Демәк, ҡағиҙәһеҙ йөрөйҙәр әлеге ваҡытта? Ҡағиҙәһеҙ йөрөйҙәр. Был ҡағиҙәләр әле законопроектта бар. Нисә йәштән йөрөргә була, ниндәй самокатта. Шунан анда бит инде теге самокат кына кермәй. Анда төрлө ул средства индивидуальное движение дип аталама, ул шундай теге һүз сыҡҡан хәҙер анда. Ниндәй тиҙлек менән йөрөргә тейеш, ҡайһы юлдан йөрөргә тейешләр. Әле алар йөрөйләр, аларҙың 60-80 тиҙлек менән йөрөгәннәре бар. Аларҙың тормозлары ла юҡ, алар туҡтатып та өлгөрмәйҙәр. Һәм күберәге йөрөй әле юлдан түгел, йәйәүлеләр йөрөй торган юлдан. Алар йөрөргә тейеш булалар, мына велосипедлар йөрөгән юлдан гына, яки инде юлдың уң яҡ кырыйынан гына йөрөргә тейеш булалар. Һәм инде аларҙың нисә йәштән йөрөргә тейеш, ниндәй тиҙлек менән йөрөргә тейеш, ҡайһы ваҡытта йөрөргә тейеш. Әле алар йөрөйләр төннә, аларҙың күбеһенең фары ла юҡ, күренмәйҙәр ҙә, был автомобильләргә лә бик ҙур хәүефһеҙлек һәм йәйәүлеләргә лә дип әйтергә кәрәк. Мана шул законопроектта бар, ана шул законопроект сығырға тейеш. Йә етте, һәм үҫмер балалар күпләп велосипедтарға атлана, уларға хатта ата-әсәләре мопед та һатып ала. Был ниндәй теләктәрегеҙ бар был йәһәттән ата-әсәләргә? Мана әле юл йөрөү ҡағиҙәһе китабында велосипедта һәм скутерда, мопедта йөрөргә дигән юл йөрөү ҡағиҙәһе бар. Хәҙер инде мана 2 йыл уже скутерда йөрөгән водительләр, аларҙың булырға тейеш водитель танытмаһы. Элек алар водитель танытмаһы йөрөй торганнарны, әммә ләкин мин ата-әсәләргә иң зур һорауым, иң зур үтенесем дип әйтергә лә була. Мана балалар күберәге ауыл ерләрендә дип әйтһәк, баҡсаларда әйбәтә. Күберәге балаларына 12 йәшме, 10 йәшме алар ана шул тиҙ йөрөй торған скутерлар, мопедлар алып бирәләр. Әле иртә 16 йәш тулһын,
alıp, o водитель tanıtma alıp sıkın, yürü bilsin, evde, ol bit şuluk balanın xavfedligi dep etmek gerek. Şul vaqt аңа şunday тиз yürüşlü техник алып берге керек. Күптән түгел генә автомәктәптәр үз ишекләрен асты, шулай бит укырга теләүчеләргә. Пандемия осырында шулай да онлайн водитель танытмаһы алыслар булдымы? Һеҙҙең ишегеҙ гомумән нисек көйләнде? Онлайн водитель tanıtmaһы бик алып алай алманылар, әммә ләкин имтихан тапшырған кешеләр булды, юл йөрү кагыйдаһын да теоретический гына имтиханнар. Мала инде алар хәзер рөхсәт ителгәс, Гамәлиятта үзләрен күрһәтәләр. Хәзер инде алар теге вождениелар тапшырып, водитель танытмаһаларга тиешле. Димәк, әлеге вакытта автомәктәптәр иркен эшләй һәм көтеп калалар. Әле генә эшкә күстек, менә бер аҙна гына рөхсәт бирелде. Әммә ләкин бөтен хәүефһеҙлек кагыйдаларын үтәп, маска киеп, һәм инде шул ук вакытта дистанция һаҡлап, бөтен автомәктәпләргә шундай ҙур кагыйдалар. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Тамашасыларға ниндәй үҙегеҙҙең теләктәрегеҙ бар тағыла? Иң ҙур теләгем шул юл йөрөү кагыйдаһын боҙорға ярамай. Мына бит инде әле яңыраҡ ғына бер фейк дип әйтәйек, бит 60 сакрым булһа, 1 километрға арттырһаң, штраф ала имеш дигән хәбәрләр сыҡты. Был дөрөҫ түгел. Әле шул 20 километрға арттырырға рөхсәт бирелә дип түгел, мына штраф алынмай. Был инде күп водительләргә әйтер һүҙем шул. Әгәр инде һеҙ 60 сакрым ҡуйылған икән юлда, 40 сакрым, 80 сакрым, шул тиҙлектә арттырырға тейеш түгелһегеҙ. Ул 20 сакрымға арттырырға мөмкин дигән һүҙ түгел. Был инде элек камералар була торган юлда, алар 3-8 километрды дөрөҫ күрсәтмәй торганнар. Шуның өсөн ҡуйылған һәм инде автомобилдәрҙең тәгәрмәсен алыштырып ҡуйһаң да ҡайһы ваҡыт аларның спидометрлары ла дөрөҫ күрсәтмәйҙерәк, я арттырып, я кәметеберәк күрһәтә ине. Элек 10 километр рөхсәт ине, хәҙер инде 20 километр. Рөхсәт түгел, штраф алынмай. Шуның өсөн юл йөрөү ҡағиҙәһендә яҙылмаған 20 километрға арттырырға ярай дигән. Барһа ла мына уйлайлар, 60 менән булғас, 80 менән йөрөргә ярай дип. Ул ярамай. Был юл йөрөү ҡағиҙәһен боҙоу дигән. Әммә ләкин аның штраф кына юҡ. Хәүефһеҙ юлдар теләйһегеҙҙер барыһы да. Башынан хәүефһеҙ юлдар. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙҙең һорауҙарға автомәктәп директоры Хәлим Әйүпов яуап бирҙе. Беҙ 1 июлдән ғәмәлгә инәсәк водителдәргә ҡағылышлы яңылыҡтар тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.